Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Я әйюһәлләзина аману иттакуллаһа ва амину би расулихи юътикум кифләйни мин рахматиһ. Юътикум кифләйни мин рахматихи ва яҗ'ал лакум нуран тамшуна бихи ва ягфир лакум. Валлаһу гафурур рахим." Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә буйсыныгыз, Анын илчесенә иман китерегез, ул вакытта Аллаһ Тәгалә үз рәхмәтеннән ике өлеш итеп бирер сезгә. Һәм сезгә нур бирер. Шул нур белән сез кыямәт көнендә барырсыз. Кәферләрдән һәм мунафиклардан аерылып. Һәм Аллаһ Тәгалә сезне ярлыкар. Аллаһ Тәгалә гафу итүче, рәхимле. Аллаһ Тәгалә турында яхшы уйлау, аның ярдәм итүенә нык ышану иманның булуына дәлил булып тора. Ягъни Аллаһ Тәгалә турында яхшы уйлый икән кеше, Аллаһ Тәгаләне ярата икән, Аллаһ Тәгаләне гаепләми икән, үзенең авырлыкларында ул вакытта Аллаһ Тәгаләгә иман китергән була, булып санала. Мондый ышаныч ахыр сулышларга кадәр булырга тиеш. Ахыргы сулышларда беренче чиратта булу таләп ителә. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва васыять итеп әйтә: "Ла ямутунна ахадукум илла ва хуа юхсину занна биллаһ." Сезнең берегез дә Аллаһ Тәгалә турында яхшы уйламыйча үлмәсен. Ягъни һәрберегез үлгәндә Аллаһ Тәгалә турында яхшы уйда булсын. Аллаһ Тәгалә гафу итүче, Аллаһ Тәгалә ярлыкаучы, Аллаһ Тәгалә рәхимле, Аллаһ Тәгалә гөнаһларны жуучы дип уйлап тору тиешле. Аллаһ Тәгалә турында яхшы уйлау Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи һәм башка изгелекле бәндәләрнең тормышында һәрвакыт чагылып торган. Мәсәлән, Муса алейһиссәлам үзенең кавымы белән Мисырдан чыккач, аны артыннан Фиргаун гаскәр белән юнәлә. Һәм суга килеп җиткәч, Аллаһ Тәгалә бу сыйфатны, бу очракны Коръәндә сыйфатлап әйтә. فلما ترى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين Ике төркем күренгәч бер-берсенә, ягъни Фиргаун гаскәре белән якынлашкач, Мусаның якыннары әйттеләр, Безне куып җитәләр инде. Ул әйтте, юк, дөреслектә минем, мине белән Раббым, ул безне безгә юл күрсәтәчәк. Ул Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылуны ташламады һәм Аллаһ Тәгалә аларны коткарды, суны ярды, алар судан чыктылар, ә Фиргаун батып калды. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сирасында да шулай ук андый очраклар күп. Шуларның берсе ул хиҗрәт вакытында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм беренче өч көнен Сәур тавында Мәккә янында Әбу Бәкр белән радиллаһу анһу белән куышта качып калалар. Һәм өч көн буе анда торалар. Шунда аларны эзләп аларның эзләрен эзләүчене җибәрәләр. Ул аларны таба, шушы тишеккә хәтле килеп җитәләр, ләкин тишеккә карамыйлар. Тишектә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва Абу Бакр радиаллаһу анһу качып торалар. Абу Бакр радиаллаһу анһу әйтә, әгәр алар иелеп карасалар, безне күрерләр иде. Шундый якын иделәр алар. Шул вакытта Абу Бакр курыкты. Һәм моның турында Аллаһ Тәгалә әйтә: Илля тансуруһу факад насараху Аллаһу из ахраджаху аллазина кафару thaniya ithnayn из хума фил гар. إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Әгәр сез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә ярдәм бирмәсәгез, тәхкыйк Аллаһ Тәгалә аңарга ярдәм бирде. Чөнки аны мөшрикләр ике кешенең берсе булганы хәлдә Мәккәдән чыгардылар, ягъни Әбу Бәкр белән качып чыктылар һәм Сәүр исемле тау тишегенә кереп яшеренделәр. Мөшрикләр эзләп тау башына менгәч, Әбу Бәкр Аллаһын курыкты. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм, "Эй Әбу Бәкр, кайгырма, Аллаһ Тәгалә безнең белән зарар тидермәс", диде. Ул Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм карар вә куәт индерде. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә карар вә куәт индерде, янә сез күрмәгән гаскәр белән аны куәтләде. Аллаһ Тәгалә мөшрикләрнең сүзләрен кабул түбән кылды, ә Аллаһ Тәгалә сүзе исә югарыдыр. Аллаһ Тәгалә җиңүче вә хөкем итүче. Аллаһ Тәгаләгә ярдәм, Аллаһ Тәгаләгә өмет итүне калдыру, ул инде Аллаһ Тәгаләгә ышанмау, Аллаһ Тәгаләгә тапшырылмау билгесе булып тора. Шуңа күрә чын иманлы кеше ул Аллаһ Тәгаләгә һәрвакыт ышана, ул Аллаһ Тәгалә ташлады, ярдәмсез калды дип уйламый аның турында. Һәм әлбәттә Аллаһ Тәгалә аның теләген кабул итә һәм аңа ярдәм итә. Аллаһ Тәгалә турында яхшы уйлау ул сүз белән генә әйтү түгел шул. Ул Аллаһ Тәгаләгә ышаныч, аның сыйфатларына, ул күрүче, ишетүче, якын, яратучы, рәхимле дигән сыйфатларына ышану булып тора. Һәм шул ук вакытта шуны белергә кирәк, безгә килгән яхшылык ул Аллаһ Тәгаләдән. Ә безгә килгән начарлык ул безнең үзебез кылган кулларның нәтиҗәсе. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ма асабака мин хасанатин фа мин Аллаһ, ва ман ма асабака мин сайyiатин фа мин нафсик, ва арсалнака линнаси расула, ва кафа биллахи шахида". Сиңа нинди генә яхшылык ирешсә, ул Аллаһ Тәгаләдән. Ә сиңа нинди генә начарлык ирешсә, ул үзеңнән. Без сине кешеләргә илче итеп җибәрдек һәм Аллаһ Тәгалә кешеләргә шаһит буларак җитә. Ягъни безгә килгән изгелек, яхшылык, фазыйләт, бездәге булган яхшы сыйфатлар, яхшы безгә ошый торган әйберләр, алар Аллаһ Тәгаләдән. Әгәр дә безгә начарлык ирешә икән, димәк, ул безнең кылган гөнаһлы эшләр нәтиҗәсе. Аллаһ Тәгалә безгә шушыларны дөньяда ук җуырга мөмкинчелек бирә. Дөньяда бирә һәм дөньяда ук ул юкка чыга, ахирәткә калмый. Яисә безгә килгән начарлык аша Аллаһ Тәгалә безнең дәрәҗәбезне ахирәттә күтәрергә тели. Яисә безнең безнең кылган безгә килгән начарлык ул безнең савапларыбызны дөньяда ук арттыра, яисә ахирәттә безгә тагын да зуррак дәрәҗәне бирергә Аллаһ Тәгалә тели шуның белән. Кем Аллаһ Тәгаләгә ышана, ул аңа тулысынча тапшыра. Тапшырыла. Җин сүрәсе бар Коръәндә, анда мусульман җиннәрнең сүзләре китерелә. Алар әйтә: "Ва инна ламма сами'на ал-худа аманна бих, фаман ю'мин би раббихи фала яхафу бахсан ва ла рахака". Тәхкыйк без Коръәнне ишеткәч, аңа иман китердек. Берәү Раббысына һәм аның сүзенә ышанса, ул кеше кимсетелүдән һәм акылсызланудан курыкмас. Ягъни, син түбән булырсың, син нәтиҗә, яхшы нәтиҗәгә ирешә алмассың дип куркырга кирәк түгел. Яисә син мусульман булсаң, сине сиңа төрле ярлыклар, ярлыклар тагачаклар, яисә төрле башка төрле мөселманнарны гаепли торган сыйфатлар сиңа син сине гаепләрләр, сыйфатлар белән сине гаепләрләр дип куркырга кирәк түгел. Ул инде шушы иманның куәте түбән булуны күрсәтә торган сыйфатлар. Аллаһ Тәгалә турында яхшы уйлау мөселманга күп файда китерә, аны йөрәгендә Аллаһны ярату, аннан гына өмет итү, аңа таяну, аңа аны олылау, аның газабыннан курку кебек сыйфатларны үстерә һәм ул үз гамәлләре нәтиҗәсе булачагына ышана. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иннәлләзина аману ва амилус салихати инна ла нудиу аҗра ман ахсана амала". Дөреслектә иман китергән һәм изге гамәлләр кылган бәндәләр, дөреслектә без аларның изгелекләрен юкка чыгармабыз. Кем изгелек кылса, без аның изгелеген юкка чыгармабыз. Ягъни кылган гамәлләр алар югалмый, Аллаһ Тәгалә аларны кабул итә. Әгәр дә без дога кылабыз икән, ул доганың өч нәтиҗәсе булырга мөмкин. Яисә ул кабул була, үтәлә, яисә Аллаһ Тәгалә шул дога бәрабәренә безгә бу дөньяда берәр яхшылык бирә, яисә ахирәттә дәрәҗәне күтәрә, яисә шушы дога бәрабәренә Аллаһ Тәгалә безнең гөнаһларыбызны ярлыкый. Әгәр догабыз үтәлмәде икән, бу начар дигән дип уйларга кирәк түгел. Аллаһ Тәгалә һәрвакыт аны кабул итә. Аның нәтиҗәсен без белмибез. Бәлки ул безнең ахыр сулышларыбызда кабул булыр. Ул догабыз. Без аны белмибез. Без Аллаһ Тәгалә Аллаһ Тәгалә кылган изгелекне савапсыз калдырмый дигән аятны укыдык, аңа ышандык һәм димәк, без дога кылабыз икән, ул димәк кабул була. Чын ихластан Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз икән, ул вакытта димәк ул кабул була. Ул үтәлсә дә, үтәлмәсә дә, димәк Аллаһ Тәгалә аны бары кабул итә һәм безгә кирәге белән аның әҗерен бирә. Яисә дөньяда, яисә ахирәттә. Шуның өчен без изге гамәл кылырга тиешбез, тырышырга тиешбез һәм нәтиҗә Аллаһ Тәгаләдән икәненә нык ышанырга тиешбез. Дога кылганда Аллаһ Тәгалә кабул итә дигән сүз белән, сыйфат белән без дога кылырга тиешбез. Удугуллаһа ва антум мукинуна бил иҗабати. Аллаһ Тәгаләдән сорагыз, сез җавап бирер, бирер дип уйлап. Аллаһ Тәгалә җавап бирер дип уйлап, кабул итәр дип уйлап дога кылыгыз ди Аллаһ. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтә. Аллаһ Тәгаләгә нык ышанган кеше ул үз гаиләсендә, җәмгыятендә мәрхәмәтлелек белән, изгелек белән мөгамәлә итә. Хаталарны гафу итә, үз хаталарын гафу ителсен өчен. Аллаһ Тәгалә Әбу Бәкр радиаллаһу турында китерә. Аят килә Нур сүрәсендә. Пәйгамбәребез саллаллаху хатыны Гайшә радиаллаху анха, Әбу Бәкрнең кызы, зина кылды дигән хәбәр таралгач, мунафиклар сүз тарата башладылар. Һәм кайбер мөселманнар да бәлки шулай булгандыр дигән фикер тарата башладылар. Шул вакытта андый сүзләрне ишеткәч, Әбу Бәкр элек булышкан кешеләргә булышудан туктады. Аларга булышмыйм дип карар кылды. Шуның турында Аллаһ Тәгалә аят индерә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Эй мөэминнәр, сездән һичбер якын кардәшләренә, һичбер берегез сездән якын кардәшләренә, мискиннәргә һәм Аллаһ ризасы өчен хиҗрәт кылганнарга мал бирмәскә, ярдәм итмәскә ант итмәсен. Бәлки кимчелекләрен гафу итегез һәм хаталарын кичерегез. Аллаһ Тәгаләнең сезнең ярлыкавын телисезме? Теләмисезме? Ягъни үзегезне Аллаһ Тәгалә ярлыкасын дисәгез, сез дә кешеләрне кичерегез. Аллаһ Тәгалә белеп ярлыкаучы һәм белеп рәхмәт итүче. Кайсы бер кешеләр Аллаһ турында яхшы уйлауны, аның кушканнан үтәмичә, тыйганнан тыелмыйча гына аның ярлыкавын, рәхмәтен өмет итү генә дип уйлый. Аллаһ Тәгалә әйтә, Сез дөньяда бозык эшләрне кешеләрдән яшеп, кышып, качып эшләр, эшләдегез. Әмма Аллаһыдан һәм үзегезнең әгъзаларыннан яшерә алмадыгыз. Һәм ул әгъзаларыгыздан кыямәт көнендә өстебездән торырлар вә безнең зарарга шәһадәт бирерләр дип уйлап карамадыгыз. Ләкин сез кылган бозык эшләрегезнең күбрәге Аллаһ Тәгалә белмидер дип уйладыгыз. Аллаһ безнең бозык эшләребезнең күбрәген белмидер дигән уегыз бүген сезне һәлак итте. Моның өчен хәсрәтләнүче һәм кайгыручы булып әверелдегез. Аллаһ Тәгалә һәрвакыт безнең турында белә, фәрештәләр язып тора. Менә бу җаваплылык һәрвакыт безнең белән булса, ул вакытта без дөньядагы күп бәхетсезлекләрдән, начарлыклардан арыныр идек. Өмет итү ул гамәл кылып Аллаһка тапшыру була. Ә кем начарлык кылса, ул аның җәзасын әлбәттә күрәчәк. Аллаһ Тәгалә әйтә, берәү явыз эшләр кылса, ягъни Аллаһ Тәгаләгә буйсынмаса, шул явызлыгы белән җәза кылыныр. Аллаһыдан башка аңа ярдәм итүче һәм дус булмас. Аллаһ Тәгалә әйтә, шулай ук мөшрикләр тиздән әйтерләр, әгәр Аллаһ теләгән булса иде, безнең мөшрик булмавыбызны үзебез дә һәм ата-бабаларыбыз да Аллаһга һич нәрсәне тиңдәш кылмаган булыр идек. Һәм Аллаһ харам кылмаган нәрсәләрне берсен дә харам кылмаган булыр идек дип. Соңгы мөшрикләр пәйгамбәрләрне ялганга тоткан кеби, элеккеләр, элекке мөшрикләр дә ялганга тоттылар, хәтта газабыбызны татыганчы. Әйт, сүзләрегезне һәм кылган эшләрегезне дөреслектә дөресләргә дәлилләрегез бармы? Әгәр булса, безгә чыгарып күрсәтегез. Сез хак булган дәлилләргә иярмисез, фәкать Сукыр җаныгызга, фикерегезгә иярәсез. Янә сез һичнең түгел, мәгәр ялганчыларсыз. Әгәр дә кеше менә миңа Аллаһ Тәгаләгә намаз укымаска, ураза тотмаска, анда аракы эчәргә тәкъдир кылды инде дип, менә мин шулай булам инде дип уйлаучы кеше, яисә әйтүче кеше ул ялганчы. Ул үзенә сәбәп эзли эшләмәскә. Һәм, әлбәттә, ул инде ул җәзасын күрәчәк. Кем теге Аллаһ Тәгаләгә шушы ышану ышанса инде ул әлбәттә алай итеп уйлавый. Ул инде ышануның түбән дәрәҗәсе икәнен күрсәтә. Һәм шул начар уйлауның, әлбәттә, начар нәтиҗәсе булачак. Аллаһ Тәгалә әйтә, сез дөньяда бозык эшләрне кешеләрдән яшереп качып эшләдегез. Әмма Аллаһыдан һәм үзегезнең әгъзаларыгыздан яшерә алмадыгыз. Һәм ул әгъзалар Кыямәт көнендә өстебездән торырлар вә безнең зарарга шәһадәт бирерләр дип уйлап карамадыгыз. Ләкин сез кылган бозык эшләрегезнең күбрәген Аллаһ Тәгалә белмидер дип уйладыгыз. Ягъни шул ук мәгънәдә Аллаһ Тәгалә турында Аллаһ Тәгалә белми, күрми дип уйлау бу инде шушы привычкага керә. Әй кеше күрми, кеше күрмәгәч, Аллаһ Тәгалә күрми дип уйлау килеп чыга. Аллаһ Тәгалә күрми дип уйламый да инде аны, просто Аллаһ Тәгалә күргән турында оныта. Шуңа күрә, әлбәттә, без инде менә шушы Аллаһ Тәгаләнең һәрвакыт безнең белән янда булуын искә төшерергә тиешбез. Шул вакытта безнең әхлагыбыз да яхшыра, безнең гаиләләребез дә имин була, безнең кылган гамәлләребез дә яхшы була. Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһга ялганны ифтира кылган кешеләрнең кыямәт көнендә башларына киләчәк эш хакын, хакында уйлары ничек икән? Тәхкыйк Аллаһ Тәгалә кешеләр өчен әлбәттә юмартлык иясе, ләкин күбрәк кешеләр аның нигъмәтләренә шөкер итмиләр һәм азгынлыкталардыр. Аллаһ Тәгалә кешегә акыл бирде. Ул акыл аны хайваннан аерып тора. Ул аңа яхшылыкны яхшы итеп, яманны яман итеп танырга сәләт бирә. Әнә шушы акылны кеше үстерә икән, ул Аллаһ Тәгалә турында фикер йөртеп, Аллаһ Тәгалә биргән белемнәрне өйрәнеп, алар белән гамәл кылып, үстерә икән акылын, шул вакытта ул инде хайван булмый. Әгәр дә үстерми икән, ул хайван булып яши. Шуның өчен һәм Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрен дә күрми, Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрен шөкер итми. Ул үзен үзем таптым, үзем шундый дип, үзе белән горурланып йөри. Ахыр чиктә инде үлгәндә, зәгыйфьләнгәндә, чирләгәндә уйларга мөмкин. Ләкин инде яшь вакытта күпчелек кешеләр аны кайгыртмый. Рәхәт чакта, сәламәт чакта әнә шушы Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрне без танып, Аллаһ Тәгаләдән икәнен танып, Аллаһ Тәгаләгә шөкер итүче булуыбызны насыйп әйләсә иде Аллаһ Тәгалә. بارك الله لنا ولكم في القرآن في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم.